Аллаһы Тәгалә тарафыннан һәр кемгә ана карынында ук бу тормышта үз урыны, үтәр юлы, кыласы гамәлләре язылып куелган. Туктап калган сәгатьне дөресләп бурып булган кебек, язмышларны кирегә әйләндереп тә, вакытны туктатып та булмый. Бары тик еллар үтеп, чәчләргә бәс сара башлагач, гомернең заяга үтмәвенә төшенәсең, үткәннәргә нәтиҗә ясыйсың. Кызык бу тормыш. Берәүләр бәхетне читтән эзли һәм таба, икенчеләре читтән түгел, аны туган туфрагында, кендек каны тамган җирдә эзли һәм таба. Рәмзия Газизҗан кызы Бакирова икенчеләренә бәхетне туган җирендә табучыларга керә. Аксубай районы Аксубай эшчеләр поселогында яшәүче ханым яшәүнең асылын, аның мәгънәсен нидә икәнлеген яхшы белә. Гомерем заяга узмады, менә үзе бер хатирә инде ул менә шул алмагачлар арасында чыгып, Әсгатны искә алу инде. Ул бик яхшы кеше иде инде, бик мәрхәмәтле, бик сабыр, бик акыллы кеше. Мин аның белән яшәгән вакытта бик бәхетле кеше идем. Балаларына бергә алып чыга иде, ул менә булай эшләгез дип ул әйтә иде. Балалар ялт иттереп җиренә җиткезеп эшлиләр. Ул балалар бөтенесе менә шул хәтле әтиләре аларны эшкә өйрәтте. Любой эшне эшли алар. Әти белән әниемә Аллаһның рәхмәте булсын. Шуны матур йортлар салып, шул нигезгә катып, рәхәтен күреп, әнигә ярдәм итеп торабыз, Аллаһка шөкер. Җылы сүз әйтә бит аның. Улым былай итеп кара, тегеләй итеп кара, киңәш итеп биреп кара. Аның сүзләреннән соң уйлыйсың да, дөрес әйтә бит ул ди. Шулай итеп карыйсың да, килеп тә чыга, җайы да чыга, җайланып та китә. Шулай тормыш бара. Иске Кыязлы авылы егете Әсгат белән яңа Үзик авылы кызы Рәмзиянең мәхәббәт тарихы гаять кызыклы. 18 яшьлек кызны егет бер күрүдә ярата, чын мәгънәсендә гашыйк була. Ул чагында хуҗалыкта кассир булып эшләгән Рәмзияне язмыш булачак ире белән очраклы рәвештә очраштыра. Милициядә эшләгән Әсгат моңа кадәр кызның фотосын күргән була. Хуҗалыкка эш белән килгән яшь милиционер биредә фотодагы кызны чын барлыкта күргәч, күзләрен ала алмый һәм эзләп авылларына килә. 18 яшьлек Рәмзия белән 26 яшьлек Әсгатның мәхәббәт тарихы шулай башлана. Тормыш ягына килгән вакытта инде мин тормышта үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки инде яшьтә йөреп яраткан кешегә кияүгә чыктым. Бик яшьли чыктым, конечно, миңа 18 яшь кенә иде. Ул миннән беразга гына олорак иде. Ул олорак булганга күрәдер дә инде мине бик каты хөрмәтләде, бик каты ничек әйтим инде менә генә иркәләде дисәм дә була инде. Һәр вакытта да инде ул бер качанда миңа каршы бармады. Даже ул никогда голос даже не повышал миңа карата. Без аның белән шундый әйбәт яшәдек. Икебез дә заочный укырга кердек. Заочный укып, икебез дә югары белем алдык. Аннан соң инде ул әллә инде мине яратканга күрә үзенең янына мине эшкә алды. Без иптәшем белән инде Әсгат белән 32 ел бергә эчке эшләр бүлегендә эшләдек. Рәмзия Газизҗан кызының ире Әсгат турында сәгатьләр буена туктамыйча яратып сөйләвен тыңлагачтан соң, күз алдына киноларда гына була торган саф сөюгә корылган гаилә тормышы килеп баса. Гаилә дилбегәсен тотып барганда, килеп туган авырлыклар, төрле сикәлтәләр булмаганда кебек. Әллә ихлас күңелдән ярату шулай барысын да оныттырамы икән? Рәмзия ханым ире Әсгат Сәлимҗан улы белән 33 ел, 5 ай, 10 көн бергә бәхетле гомер кичерә. Дилбегә минем кулда иде, но глава Әсгат иде, мужик иде. Мин инде менә генә ничектер безнең шундый тәртип иде, аннардан сорамыйча без бер нәрсә дә эшләмәдек. Бер качанда кеннәмәде ул миннән. Кеннәүнең харфын да әйтмәде инде менә. Шул хәтле мәрхәмәтле, шул хәтле сабыр булды инде. Мин үзем бик активист кеше, менә гел сөйләшәм, нитәм. Ул миңа инде менә бер качанда ник алар белән сөйләшәсең, ник иратлар янына барасың дип бер качанда әйтмәде. Мин дә кеннәмәдем. Бер качанда кеннәмәдем мин тоже. Ну без бер-беребезне бик каты яраттык, бик бер ышандык. Ышангачтан кеннәү булмый инде. Ышанмасаң кенни торгандыр инде кеше, ышанмаган кешегә.
Соннарына бергә яшәгән бәхетле көннәрне, сәгатьләрне, минутларны Рәмзия ханым күңелендә саклый. Әсгать Сәлимҗан улы турында сөйли башласа, күзләре нурлана. Мөлаем йөзе тагында яктырып китә аның. Яшьлек хатирәләре аны тагында яшәртә сыман. Хәер, Рәмзия ханым кешеләргә бер кайчанда борчуын күрсәтмәс, һәр вакыт елмаеп сөйләшер. Кешеләргә изгелек кылу әти әнисеннән күчкән сыйфат. Һәр кемне якын итеп каршы алыр, ярдәм кирәк чагында кулын сузар. Күршеләре белән дә туганнарча яши белә Рәмзия ханым. Рәмзия апаны күптәннән беләм, күрше буларак 10 еллардан артык инде. Менә шушы Рәмзия апаның бер кайчанда мин караңгы чырайын күргәнем юк. Һәр вакытта да ачык йөзле, киң күңелле, мәрхәмәтле, шәфкатьле ул. Әскәт абый генә сәти, миңа моны беренче ул монда күчкәч мин әти булмады минем белән янда. Әскәт абый күрсәтте, каян ничек заборны тырга, каян елга ута, каян нәрсә бушатырга, каян заборны зурайт, монда итте бик киңәш бирде. И ул алдан миннән алдан строиткәнгә күрә материалларды белән дә булышты. Калган шуң материалларын бирде, аларның мотивациясын, аның шуның өчен аның балалары да шуның өчен хөрмәт иттеләр. Рәмзия апа белән хәрәкәтендә дә матур гына исән сау яшибез. Бер кашыктан, бер савыттан башланган тормыш акрынлап җайга төшә. Әсгать ага милиция мәктәбен, соңрак Россия Ичке эшләр министрлыгының Казан шәһәрендә академияны тәмамлый. Подполковник дәрәҗәсенә ирешә. Прапорщик Рәмзия белән бер тармакта 30 елдан артык бергә хезмәт куялар. Эшләгән вакытта да инде без аның белән бик тату, бүлмәләребез дә янәшә иде инде. Иртә белән инде торга шулай эшкә баргачтан инде мин анарга кофелар ясап кабинетына кертә идем инде. Анасын кабинет җитә башлагач инде Рәмзия абыйга кайтабызмы дип, ул минем кабинетка килеп керә иде инде. Кич белән инде садиктан балаларны бергәләп ала идек инде. Менә 5 балам булып та мин күтәреп, иң беренче баланы гына күтәреп йөрдем садикка. Чөнки ул авылларда эшли иде ул вакытта, участковый иде инде. Мин ялгыз идем инде балалар белән. Иртә китә, кич кайта иде инде. Балалар минем истә иде инде. Калган балаларны ул бөтенесен үзе миңа үстерергә булышты. Погода салкын булса да инде, юк Рәмзия күтәреп барма инде, салкын тидерербез балаларга, әйдә үзем итәм дип, машина белән итә иде ул. Ул дөрес, конечно, эшкә иртә китә иде инде, сәгать 7-нче яртыда китә иде инде, но 8-нче яртыга какштык машина белән кайтып баса иде. Шул вакыт кәзер булды иде. Мин шул вакытта инде баланы киендереп, күтәреп чыга идем, и садикка бергә итә иде инде. Менә инде шундый миңа бик ярдәмле булды инде балалар үстергән вакытта инде. Балалар күп булса да, авырлыгы аның миңа тимәде. Чөнки инде минем Әсгать янымда булган вакытта ул бик ышанычлы кеше иде инде. Любой вакытта ярдәм итте, любой вакытта мине поддержать итте. Аңа поддержать кирәк вакытта мин аны поддержать итә белдем вакытында. Тормыш булгач төрлесе була бит инде. Шулай да инде без тырыштык, ничек булса да балаларны үстердек. Менә 5 бала инде шулай гына үсмәде. Төрлесе булгандыр инде. Әсгать ага уллары белән хәзерге төп нигездәге йортны бергәләп өлгертәләр. Зур иркен йорт гөлбакчага күмелгән. Уллары, киленнәре, оныклары бергә җыелганда йорт шау-шуга күмелә. Сабыйларның бәхетле елмаюыннан яңгырап тора. Балалары ананың горурлыгы. 5 баласы да югары белемле. Арада мактаулы төзүчеләр, юристлар, табиб бар. Бүгенге көндә кичкенә улы Алмаз Владивостокта хезмәт итә. Иң кадерле, яраткан әнием, котлыйм сине туган көнең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык, җирләмәскә, авыраймаска. Бар да әйбәт була. Мин дә тиздән кайтам. Нәсел дәвамы 7 оныгына сөенеп яши Рәмзия ханым. Хочу тебе пожелать крепкого здоровья, бесконечного счастья, верных и преданных друзей, долгой и процветающей жизни. И пусть в твоей жизни встречаются приятные неожиданности, неожиданные приятности. С днем рождения! Абик, я желаю тебе с днем рождения, чтобы ты не болела, чтобы у тебя было много-много друзей, и чтобы у тебя было много любви. С днем рождения! Абик, Володя, счастья. Котлыйбыз сине юбилейың белән, сиңа исәнлек, саулык, озын гомер.
шатлык, безне гел шулай каршы алып, сатып калырга насыйп булсын. Без сине бик каты яратабыз, әни. Дорогая мама, поздравляем тебя с твоим юбилеем. Желаем тебе счастья, здоровья. Мы тебя очень любим. Әни, кытлы без сине туган көн белән. Сәнлек, саулык телибез. Самое главное для нас, конечно, чтобы ты была здорова, счастлива, всегда была с нами. Бәхетле ана, кайнана, улларын, киленнәрен мактап туя алмый. Иң ала улым Айрат, аның турында бер-ике сүзне әйтмичә дә булмый инде. Айрат улым инде ул минем бик мәрхәмәтле, бик ярдәмчел инде. Кичкенәдән инде ул доктор булырга җыенды инде, менә мәктәптә укыган вакыт тукта инде ул шундый аның теләкләре бар иде инде, ул үзе 1нче класста укыган. Инде ул нигә елга буена барып, шулай елга буенда йөри иде инде. Мин артларыннан барам бит инде, бала булгач, нәрсә эшләр икән балар инде дип барсам, бөтен малайларны җыеп утырган, бака тоткан, баканы ярып утыра. Менә ичәкләре ди анда ашказаны ди балаларга күрсәтеп утыра. Аның инде врач булырга теләгәне, аның внутренний булган инде желаниесе. 6 яшендә генә иде ул. Иләнде мен Аллага шөкер, килнем бик әйбәт бүгенсекендә инде кайталар, китәләр инде. Яни дип инде миңа өзелеп торалар. Андый-мондый ниләр килеп чыкканда инде сразу шалтырата инде. Яни менә шулай бит нишлек икән ди. Мин инде хәлемнән килгәнчә үземнең киңәшләремне бирәм аларга. Икенче улым турында инде Айнур турында, Айнур белән Лилия инде минем Мәскәүдә торалар. Бик 3 бала үстерәләр аларның, 2 кызлары, 1 малайлары. Ул улым инде бик мәрхәмәтле. Менә инде мин ул Турциягә дә алып барды, Грециягә дә алып барды ял итәргә. Анда баргачтында инде матур-матур шубаларда алып бирде миңа инде шундый. Менә инде мин инде Айнурга да рәхмәтле, но килнемә ишү күбрәк рәхмәтле. Чөнки инде аның янында килен бар бит әле. Әгәр киленем каршы килгән булса, малаем да бер нәрсә эшли алмаган булыр иде. Алар инде менә Турциягә барганда, без ул вакытта Шамил белән кушылган идек инде, даже аны да алып бардылар. Айнур әйтә, әни ди, Шамил абыйны да алып бар инде, ул да хәзер безнең чилне сөйми иде. Мин бу йортка 7-нче ел инде килен булып төшкәнемә. Әни мине 1нче көннән үк кызым дип каршы алды. Ул миңа беркайчан да исеме белән ул әйткәне юк, һәрвакыт кызым дип кенә тора. Әни безне елмаеп каршы ала. Һәрвакыт төпле киңәшләрен бирә. Безнең үткән вакытта бит инде гаилә башы әтиебез иде, әниебез инде нетмешли муен диләр инде. Вот, җайлап, майлап, әтинең җаен табып, машлай тормыш иттеләр инде. Безгә воспитаниялар бирделәр, 5 бала булып. Мин теге зур бала булганга инде күбрәк ләкте, тазарак ләкте. Вот, шу бу йортны салганда да инде һәм әтидән, әнидән бик күп әйбер күчте, бик күп әйбер гәрәттеләр алар безне. Кичкенәдән бирле эшләргә, эшләп ашарга, мал табырга, машинарга өйрәтеп ибәрделәр алар. Һәм хәзерге тормышта да файдасын бик күп күрәм. Вот, Алла рәхмәт яусын әти белән әнигә. Вот, әни үзенең киңәшләрен биреп, әти үзенең киңәшләрен биреп, кул белән өйрәтеп, хайваннарны яратырга өйрәтте, маллар тота идек, терлекләр тота идек. Менә шулай итеп безнең кеше ясадылар алар. Бәхетле тормыш итүдә, шул бәхет içендә мәхәббәт җимешләренең булуы, аларны тигезлек белән матур иттереп үстерүе, балаларыңның сиңа карата булган мәрхәмәтлеге, менә шул иң зур бәхет инде. Ана бәхете шул менә. Балаларың сиңа мәрхәмәтле булсалар, ярдәмчел булсалар, әни дип изелеп торсалар, менә шушы бәхет инде ул. Әтиләре истәлеге алмагачлар, шияләр бүреләнеп, быел да шау чәчәккә күмеләр. Аңа бәйле хәтирәләр Рәмзия ханым күңелендә кабат яңара. Бакчада эшләп арыгач, Әсхәте белән икәүләп кроватька утырып, ял итәргә яратулары хакында тәмләп сөйли ул. Бер мәхәббәт тарихын кыска гына сюжетта сөйләп бетерә торган түгел. Бер-береңне аңлап яшәүне максат итеп куйдым ди Рәмзия ханым. Үтелгән еллар, үткән юллар мәгънәле. Юбилей көнендә хөрмәтле анага, бүген дә шибәрлеген җуймаган Рәмзия ханымга изге теләкләр күп җиткерелер. Лайык. Бик лайык ул моңа.